Исәнмесез, Душанбе көне яңалыклары белән бүген сезне мин Роза Хабибуллина таныштырам. Атнаның беренче көне нинди вакыйгаларга бай булды, алга таба карагыз. Законны бузып алкоголь сатучылар гына түгел, аларны ачыклаучылар да акча эшлин. Шәһәрдә мондай эшмәкәрләр белән ничек көрәшәләр? Яуган яңгыр эзсез узмады. Вахитов проспектындагы күпер астында җыелган суда балык тотып булганмы? Чаллыда яңа адаптив светофорлар барлыкка киләчәк. Агымның тыгызлыгына карап, светофор төсләрне үзе үзгәртеп торачак. Чаллыда 1000 ярымнан артык оешманың алкоголь сатуга лицензиясе бар. Алар барысы да ЕГАИС системасы буенча эшлим. Бу хакта бүген эшлекле Душанбе киңәшмәсендә белдерделәр. Шулай да законны бузучылар да җитәрлек дип билгеләде алкоголь инспекциясе җитәкчесе вазыйфаларын башкаручы. Агымдагы елның 5 айы дәвамында алкоголь сату өлкәсендә 144 закон бозу очрагы теркәлгән. Бу узган ел белән чагыштырганда күбрәк. Нигездә эшмәкәрләр кичке 10ннан соң спиртлы эчемлекләр белән сәүдә итә. Кайберләрнең лицензиясе юк, фанфурикларда һаман сатуда. Из незаконного оборота изъято более 5000 литров алкогольной и спиртосодержащей продукции, что в 3 раза больше показателя за аналогичный период прошлого года. Наложено административное взыскание на общую сумму 782 500 рублей. 8 эшмәкәрнең эшчәнлегендә закон бозу очраклары аеруча еш күзәтелә. Мы будем в одностороннем порядке расторгать договоры пользования муниципальным имуществом для тех торговых предприятий, которые нарушают действующее законодательство. С ними нам не по пути. Это не малый бизнес на страданиях людей. Мы с таким малым бизнесом работать не будем. Хәзер халык контроле порталы аша зарланучылар саны арткан. Әгәр сайттагы язмалар дөреслеккә туры килсә, авторга акча түләнә. Шәһәрдәшләр шул рәвешле быел 140 мең сум акча эшләгән. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Алексей Иванов, яңалыклар. Тиздән транспорт һәм җыелулар агымын адаптив светофорлар көйләргә мөмкин. Фихрет Табиев исемендәге яр буенда канатта йөрү һәм чаңгыда шоу паркы барлыкка киләчәк. Кризиска каршы штабның чираттагы утырышында шәһәрне төзекләндерүгә һәм чаллыларның ялын оештыруга кагылышлы проектлар каралды. Марат Фазлулин адаптив светофор проектын яклады. Эшмәкәр фикеренчә, ул юлдагы бөкеләрне һәм хәрәкәтләрне киметергә ярдәм итәчәк. Агымның тыгызлыгына карап светофор төсләрне үзе үзгәртеп торачак. В случае обнаружения заторов, пробок, аварий, он самостоятельно вызывает экстренные службы. Эффект от данного светофора – это увеличение пропускной способности до 30%. Эшмәкәр әйтүенчә, мондый светофор Боровецкий күперендәге бөкеләрдән котылу өчен аеруча җайлы булачак. Әмма нәтиҗә ясарга иртәрәк әле. Соңгы сүзне юл хәрәкәт тиминлеге инспекторлары әйтәчәк. Яшь эшмәкәр Егор Шиптуновның проектын шундук хупладылар. Ул яр буенда актив ял өчен комплекс тәкъдим итә. Җәен канатта йөрсәләр, кышын чаңгыда шуачаклар. Мы сможем поставить что-то более-менее студенческий вариант горнолыжного спуска в Челнах. Но не успеваем. Сейчас канатным спуском не успеваем. Эшмәкәр проектны тиз арада хупларлар дип көтмәгән иде. Бу көннәрдә ул инде документлар җыю белән шөгыльләнәчәк. Вы рискуете сами, своим финансовым благополучием, всеми другими делами. Город ничего от этого, кроме приобретения. Конечно. Я думаю, что оживет набережная наша Табиева, так ведь, да? Значит, привлечет больше молодежи, людей, туристов. Яр буе башка эшмәкәрләр өчен дә ирекле мәйдан булып тора дип искәрттеләр кризиска каршы комиссия утырышында. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллыда дәвалау педагогик үзәге ачылды. Бирегә менталь кимчелекләре булган балалар йөриячәк. Бинаны төзекләндерүгә акча җыюда бөтен шәһәр катнашты. Аларның күбесе тантаналы чарада да булды. Үзәктә берничә җиһазландырылган бүлмә бар. Алар коррекцион дәресләр өчен көйләнгән. Дәресләр индивидуаль рәвештә уза. Кайчакта белгечләр ярдәмендә аутист балаларның теле ачыла. Сабыйлар үзләренең хис-кичерешләрен төрле ысуллар белән белдерә алса, бу инде җиңү. 2 ел элек мондый үзәк хыялда гына була. Башкарма комитет ГЭС бистәсендә урнашкан элеккеге музыка мәктәбе бинасын бүлеп бирде. Телевидениедә 3 сәгатьлек марафон, хәйрия концертлары һәм ниһаять ачылу тантанасы. Чудеса на свете бывают. И эти чудеса происходят на Челнинской земле. Город сильных, целеустремленных, волевых людей решает и эти проблемы. Так давайте же дружно
решать эти проблемы, помогать нашим семьям, помогать нашим деткам. Сегодняшний день наконец-то наступил. Мы его очень ждали, к нему долго шли. И каждый из вас в нашем сердце. Сердце тех, кто здесь будет работать. Сердце тех, кто сюда будет приходить. Низкий вам поклон. Республикада бу беренче шундый өзәк аны төзекләндерүгә һәм җиһазландыруга 10 миллион сум акча тотылды. Оешма җитәкчеләре, эшмәкәрләр, гади халык зур ярдәм күрсәтте. Раз, два, три! Счастья, здоровья нашим детям! Мирного неба! Если слезы на глазах у родителей, то только гордости, радости и восхищения за своего ребенка! Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Якшәмбе көне яуган яңгыр эссез узмады. Шәһәрдә урыны белән күлдәүкләр барлыга килде. Һәм Вахитов проспектындагы күпер астында бөтенләй диңгез дип язалар социаль шелтәрләрдә. Трамвай рельслары да су астында иде. Шәһәрдәшләр исә бу ситуациядан көлеп тә алды. Динара была там поклевка, он пасет, но рыбу, к сожалению, Речной трамвайчик тихо встал у сонного причала. Бу хәлгә бүген башкарма комитетта бәя бирделәр. Шәһәр хуҗалыгы һәм халыкның яшәешен тәэмин итү идарәсе башлыгы сүзләренә караганда, моның сәбәбе насос станциясендә килеп чыккан кыска вакытлы ялганыш. Шул насослар суны суыртырга тиеш булган, аларны шул ук көнне көйләгәннәр, кичкә таба суны суыртканнар. Быел су куюларын капиталь төзекләндерүгә 26 миллион сум акча бүленгән. Шуңа күрә мондый хәл башка кабатланмаска тиеш. Я думаю, не повторится, но, по крайней мере, мы должны сделать так, чтобы эта ситуация не повторилась. Мы в этом году все 4 в новом городе, которые находятся ливневой насосной станции, их поставили на ремонт. Там будет заменено оборудование, то есть будет капитальный ремонт всего оборудования. Синоптиклар Татарстанда 6 июньдә иртән һәм көндез һава торышының начарлануы турында кисәтә. Аларның фаразлары буенча, урыны белән республика буенча көньяк-көнбатыштан көньяктан секундына 15-20 метрга кадәр көчле җил көтелә. Урыны белән боз яуы ихтимал. Белгечләр бу вакытта юлга, сәяхәткә чыкмаска, өйдән чыкканда тәрәзәләрне ябарга киңәш итә. Бүген Казанда Төрки халыкларының 13-нче Нәүрүз халыкара театр фестивале башланды. Анда Алтай, Башкортстан, Казакстан, Татарстан, Хакасия, Чувашия, Якутия театрлары катнаша. Фестивальнең максаты Төрки халыкларының мәдәни һәм рухи бәйләнешләрен ныгыту. Беренче тапкыр бу чара 1989 елда Алма-Атада оештырылган. Быелгы фестиваль барышында тамашачы хөкеменә 18 спектакль тәкъдим ителәчәк. Нәүрүз театр фестивалендә безнең Чаллы татар театры да чыгыш ясый. Безнең театрыбыз фестивальгә Мостай ага Кәримнең ай тотылган төндә спектакле белән барачак. Бу спектакль безнең Мостай Кәримнең 100 еллыгына багышлап куелган әсәр иде һәм без Казан тамашачысын чын мәгънәсендә шаккатырырбыз дип өметләнеп калабыз. Финансчылар документлар белән генә эшләми, ә спорт белән дә шөгыльләнә. Узган елларда алар Яршалы спорт комплексында спартакиадада катнашты. Ярышларда Салым инспекциясе, пенсия фонды, финанслар идарәсе, иминиятләштерү оешмалары, банклар хезмәткәрләре көч сынашты. Бу спартакиадада инде 5 ел катнашабыз. Результаты, как всегда, у нас самые лучшие. Тырышабыз инде. Соңгы мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына иртәгә 6 июньдә Рамазан аеның 11 көне. Чаллыда сәхәр вакыты 0 сәгать 49 минутта төгәлләнә, авыз ачу 20 сәгать 8 минутта башлана. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бүгенге катнашлар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.